Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Тапшыруны башлап, экраннар алдына Самара өлкәсе Кошелевка авылында гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Джамаева Кәшифә Кәбировнаны чакырып алам. Бүген 10 гыйнвар көнне ул үзенең матур 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны әтисе Кәбир Ахтямович, тормыш иптәше Сәкинә Абдулловна, яңа кулаткадан энесе Рафик, иске кулаткадан энесе Фәргать гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Татлы балам карлы буранлы гыйнвар аенда иске кулатка районы Яңа Зимница авылында якты дөньяга аваз салды. Кечкенәдән үк тырыш, акыллы, зирәк, эш сөйшән бала булып, мәрхүмә әнисенең беренче ярдәмчесенә әйләнде. Үзеннән соң туган эне-сеңелләре өчен ылы ышаныч һәм терәк иде. Горурлыгыбыз булган якын кешебез безнең. Аккан судай гомер еллары уза. Кайчан гына әле сабый бала идең шикелле. Бүген карап, аптырап торам кызым. Шул кадәр вакыт уздымыни инде. Сиңа да 60 яшь тулганда, әткәңнең чәчләренә ничек кенә бәс кунмасын да, шал йөгермәсен дисең. Инде дистәләгән еллар, сөекле балам, туган ягыннан еракларга китеп гомер сөрә. Бер генә дә сагынмаган чагым юк сине татлым. Көн сайын шалтыратышып торсак та, мөмкинлекләр чыккан сайын кунакка, яннарыма кайтсаң да, барыбер син еракта җанымны изгән балам булып каласың. Мәрхәмәтлелегең, ягымлы, сабыр, тыйнак булуың өчен бик шатланам. Алда да сиңа күз алмам, саулыкта, исәнлектә, бу дөньяның яшәү ямен һәм тәмен татып яшәргә телим. Минем хәер дугаларым сине саклап йөртсен, бар эшләрең дә тик уң булсын, балам. Еракларда бүген балама күңелкәем оша, талпына. Йөрәккәем татлы кызымны бигрәкләр дә бит сагына. Аңа бүген 60 тула инде, гомеренең асыл мәлләре. Булсын иде бары яхшы гына һәр вакытта балам хәлләре. Котлы булсын кызым юбилеең, әтиеңнән теләк кабул ит. Якыннарың янәшәсендә балам, 100 яшеңә кадәр барып җит. Безнең горурлыкта, олы хөрмәтебезне казанган якын кешебез булып та яшәгән апабыз. Без якыннарың өчен син киң күңелле, ачык йөзле кардәш. Гел ярдәм итәр өчен вакыт та, мөмкинлек тә табасың. Серләребезне саклый ала торган сердәшебез дә син. Бу матур гомер бәйрәмеңдә сиңа әлбәттә иң беренчедән юбилейлар күп килүен телибез. Аның һәр берсе шатлыклар гына алып килсен. Юкка барга кәефләрен төшмичә, якыннарыңның яныңда булуын тыеп, матур гомер итеп, картлык көннәреңә барып җит. Алдагы гомереңдә якыннарың сине бары шатландырып кына, үзең сыман ук яшәсеннәр. Гыйбадәт гомере телибез сиңа. Сыкланырлык синең холкың, машаллах, күз тимәсен. Зинһар әле яннарыңа кайгы-хәсрәтләр килмәсен. Бәхетле бул алга таба, дөньяларның тәмен таты. Без барыбыз яратабыз сине, апа, бик тә каты. Гомер юлларыбыз тоташ, без бер гаилә бу дөньяда. Шулай тату итеп безгә язсын яшәүләре алдада. Хөрмәтле Кәшифә Кәбировна, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Туган көнең белән, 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 туган көнең белән. Кояш чыккан, сәер итеп бүген, күзен кысып, серле елмаеп. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул байып. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул байып. Туган көнең белән, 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 туган көнең белән. Туган көнегез белән сезне, һәм сезне һәм барыгызны да дигәне. Кояш кебек елмаясың бүген, нур сибелә якын тирәңнән. Мәрхәмәтле җаның кояшка тиң, курыкмый усал җилләрдән. Мәрхәмәтле җаның кояшка тиң,
Курыкмый усал җилләрдә. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Исән-имин булыйк. Бердәм булыйк, сау-сәламәт булыйк иң мөһиме. Yıllar üstelde diп борчылмасын, хәерләре белән өстәлсен. Яхшы хатирәләр калсын бары, үткәннәрдән калсын хәсрәте. Яхшы хатирәләр калсын бары, үткәннәрдә калсын хәсрәте. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Кызганычка туган көннәр елга бер генә. Кызганычка туган көннәр елга бер генә. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән. Кәшифә Кәбировна Джамаева хөрмәтенә кабат изге теләкләр юлланган. Бу юлы Газиз апасын Ульяновск шәһәреннән сеңелесе Хуснетдинова Кадрия Кәбировна гаиләсе белән котларга ашыга. Әниемдә якын булган, иң кадерле, иң якын кешем, сөекле апам. Бүген нинди генә теләкләр теләсәм дә аз булуын аңлыйм мин. Тик шулай да йөрәк түреннән чыккан изге теләкләремне кабул итсә идең. Апам минем гаять тыныч, акыллы, сылу кыз булып үскән. Мәктәпне тәмамлап, Ульяновск дәүләт педагогия институтында тәрбияче һөнәрен үзләштергән. Балалар ярату сәбәпле бар гомерен үз һөнәренә багышлый. 30 елдан артык лаеклы ялга чыкканчы намуслы хезмәт куя. Олы жанлы, киң күңелле кеше буларак, аны бар балалар да, әти-әниләр дә, хезмәттәшләре дә яратып хөрмәт иттеләр. Гомер барышында үзенең сөйгән ярын, җизнәбез Шамил Рәхимҗановичны очратып, матур гаиләсен кырды. Мәхәббәт һәм хөрмәт белән үрелгән гаиләдә ике бик күркәм, батыр уллары, балалары дөньяга килделәр. Бүгенге көндә инде сөеклебез тугрылыклы һәм яратылган хатын, Газиз әни генә түгел, ә бер оныгының сөекле әбисе дә булып гомер сөрә. Бер туганнар. Алар җанга рәхәт, күңелгә җылылык кына китерә торган иң якын кешеләр. Әгәр синең бер туганың бар икән, димәк син бәхетле кеше. Чөнки син гомердә ялгызлык күрмәссең. Шатлыкларың булса икеләтә артыр, кайгыларың булса аларны бүлешерлек кешең булыр дигән сүз. Минем дә сыкланырлык, горурланырлык яраткан апам бар. Безне әти-әни бала чактан ук хезмәтне сөергә, тырышып эшләргә, кешеләр янында кимхур булмас өчен үз тормышыңны үзең сөрергә өйрәтте. Яшь чакта моны аңламасак та, хәзер тора-бара үз балаларыбызга да шушы тәрбияне салып, әти-әнигә рәхмәт укыйбыз. Без Хак Тәгаләгә көн сайын шундый якын кешебезне бүләк иткәненә рәхмәт әйтеп, шөкер кылабыз. Апам минем ул беренче сердәшем, җан юлдашым. Бала буларак та ул бик мәрхәмәтле. Әнкәебез инде күптән якты дөнья белән хушлашса да, без һаман да әткәй яннарына туган йортка кунакка кайтып йөрибез. Апам белән күрешкән чаклар иң матур һәм күңелне җылыта торган чаклардыр. Чөнки аны күргәч, әнкәй җылысын тойгандай булам мин. Кирәк чакта ул киңәшен дә кызганмый, вакыты белән санашмый ярдәм итәргә дә ашыга. Раббым, аның ачык күңеле сыман ук алдагы гомере булсын. Бер кайчан бер бәла хазалар күрергә язмасын иде.
бала анығының бақытын көрерге насыплар қылсын. Біз сені бик яратабыз, һәм әлбәттә хөрмәт итеп яшибез. Киңәш бирә, сердәш тә ул, тормышта безгә апам. Бәхет исти аның белән каршылаган һәрбер таң. Барыбыз өчен апабыз әниемдәй кадерле. Телим бәхетле яшәвен аңа йөзгә кадерле. Нәк әниемнеке төсле күңелкәе бик сизгер. Кечкенә бер йөрәгенә сыя безнең күпме сер. Көч һәм сихәт бирә безгә әзерләгән һәр ашы. Кояш кебек нур тарата аның җылы карашы. Котлы булсын кадерлебез, матур гомер бәйрәмен. Кабул ит ихлас күңелдән җылы теләк бәйләмен. Хөрмәтле Кәшифә Кәбировна, якыннарыгыз матур җырда сайлаганнар, аны тыңларга чакырып калабыз. Бәхет шатлыкларга күнде язмыш мин бит сине, белгәне күптәннән бергә үрдек, сүтелмәслек итеп туганлык җепләр гөлләрдән. Икәүбез бит кешеле икәү булганда, без бит икәү якын туганда, син сеңле кеше миңа бу җирдән. Папам диеп дәшәм бит миндә, шатлыкларда, уртак кайгыларда, бәхетлебез икәү булганда. Икәүбез бит кешеле икәү булганда, без бит икәү якын туганда, син сеңле кеше миңа бу җирдән. Папам диеп дәшәм бит миндә, шатлыклар миңа бәхет бүләк иткән тормыш ярый җиргә, нәк сине тугансың язмышыма. Чиксез рәхмәтләрем, син сердәшем, дустым, туганым. Икәүбез бит кешеле икәү булганда, без бит икәү якын туганда, син сеңле кеше миңа бу җирдән. Папам диеп дәшәм бит миндә, шатлыкларда, уртак кайгыларда, бәхетлебез икәү булганда. Җырлар моңнар безне нык бәйләгән бер теләкләр, уйлар хыяллар очар өчен. Бәхет күкләрендә чын дуслыктан канаты куйганнар. Икәүбез бит кешеле икәү булганда, без бит икәү якын туганда, син сеңле кеше миңа бу җирдән. Папам диеп дәшәм бит миндә, шатлыклар